Xayrlı kеш, hürmetli cemaat. Әлі мен шаш тарашханада қайсы уақытта узғанда кіріп, йылынып, сөйлесіп кетем. Шунда меңа Түркменстаннан келген бір малай, мында енді юғары оқу йортын тамамлады да, шул тігі хөнәрі бойынша эшләп китмәде, илектән шул студент шағында эшләгәне, шаш тарашханада акча тауып, шул эшкә яңадан шул эштә калып эшләп йөри. Ул хатта инде сөйли, менә монда ди, мәсәлән, 400 торса, бездә Түркменстанда теге эквивалент дип әйтәләр, 1000 сум Рәсәй акчасы белән эквивалент, имеш шулай ди, бездә кыйбат ди. Әйтәм, ник шулай кыйбат? Аны аңламадым инде. Шул bir вакытта мен кызыксынып инде теге университетта укыган чакта, анда безнең журфак 4-нче катта, 3-нче кат Ленина проспектында 3-нче катта филология факультеты. Шунда теге обмен дип әйтәләр бит шул, по обмену түркмен малайлары укыйдыр. Берсе хатта әле безнең тулай трактаттарда бер кыз, шундый узын буйлы, инде шунда гел бик шибәр буфетка төшеп йөридер. Бу Марат дигән, Мурат дигән, Мурат. Әле кызлар сөйләшеп торганда, или Маратмы, Муратмы, аңламадым, оныттым инде. Сырыйлар аннексинда Франция кешесенең исеме дип. Ул Мурат мәсәлән максат дигәнме, нәрсәме, татарда әйтәләр бит, тырышкан ди, нәрсәме, сабыр иткән, Муратына җиткән ди. Бәлки шулай, кайдан килгән ул Франциядә Марат дигән, бәлки тик якындыр исемләре, шуңа күрә шулайдыр инде ул бәлки. Шуны әйтәсем килә, шул Мурат имеш. Сорашкан мен татарлар хакында, ул әйтә, бездә бар Мары өлкәсендә татарлар яши дигән. Менә инде мин элек торган педагогия институты тулай торагында бик күп ничә ел дәврендә инде Түркменстаннан килгән егетләр дә, кызлар да инде шунда шул обмен дип шул килгәннәр инде торалар. Мин инде бер мизгел сорадым бу шаш тарашханада эшләгән малайдан. Сездә мен әйтәм, татарлар бармы анда? Менә тулай торакта. Чөнки ничек мин кызыксындым. Татарстанга инде укуга түркмен кызлары, малайлар килгәч, ник менә татар шуннан булып килми дип. Бер вакытта ул сорашкан да инде шунда инде килеп миңа шул теге эшенә мин анда барган, сөйли, бар ди, берничә татар ди. Әллә 4 диде, 4 татар ди. Мин инде бераз инде хыялланып, мен әйтәм, ичмасам интервьюлар оештырам. Алар белән дим. Бу ди, була ди. Мин алар белән сөйләшеп карыйм ди. Шунасын сөйләшеп караганда, бездә теге Бахор дигән ресторан бар, таджикларның. Кыйбат та түгел, әмма шуңа карамастан тәмле ризыклар анда бирәләр, ашаталар. Шул 500 сумга тәмле сыйланырга була. Шул ди, алар әйтте ди, мәсәлән, син ди аларны апарсаң ди, шунда ди, алар сиңа интервью бирәчәкләр ди. Мен әйтәм, яхшы. Шуннан соң инде мин сораша, әле аларны чакырмадым. Инде бит алдан видео ясаса, интервьюлар кайсы мизгелләрен аңлатыра, теге ачыктан ачык эшләргә кирәк, белергә. Мен әйт, сорадым инде интервью ризам биргә, риза татар телендә кирәк, миңа алар татар телен беләме?
Юк ди алар ди, татар телен белмиләр. Инде мен бүген сораган, мен әйтәм, алар инде Түркменстанда торып ничек инде татар телен белми. Анда бит якын тел, хатта миндә бар ул малай белән, ушы Шаштарышханадагы малай, төркмен малай белән интервью, мен аны сорауларны төркмен телендә язып алдым да, анарга сорау бирдем ничә. Ул миңа төркмен телендә җаваплар бирде. Шуңа күрә мен әйтәм, ул ашыкмыйча сөйләгәч, һәммәсе аңланып тора. Мин менә институтта укыдым ди, тагы нәрсә дип, Түркменстанга килдем дип, бөт нәрсә әйткән сүзләр аңлашылып тора хатта. Инде шул мен әйтәм, алар Түркменстан торгач туган телен белергә тиеш инде дип, шулай ышанып бирсәм, алар юк ди, алар ди, урысча сөйләшәләр ди алар ди. Инде төркмен телен беләләрме? Беләләр дигән була. Мен әйтәм, нинди безнең наданлар инде ул. Имеш, телләре якын төркмен халкы белән. Миңа ни кирәк урыс телендә, мен әйтәм. Татарлар кызыксына, үз теге милләттәшләре белән ничектер кызыксына алар. Шул малайлар, әгәр дә шул ресторанга чакырыйм, сыйларым, мәсәлән, һәркайсын интервьюлар аларым, сөйләрләр, ничек татарлар яшиләр. Инде мен әйтәм, алар ана телен белмәгәч, ни файдасы бар микән? Интервьюда мен әйтәм, ул инде ана телендә сөйләшмәгәч алар бер кызыгы юк дип уйладым инде. Менә күрдегезме, җәмәгать? Таҗикистанда татарлар, Аллага шөкер, беләләр туган телен. Әнә тегендә Төркия, яңа Төркиян кафесын узып киттем. Инде тагы бер кафесы бар алдыбызда. Анда мәсәлән, Төркиягә барсаң, татарлар туган телен беләләр. Анда теге Бүйүрлек дигән, мәсәлән, Сибир татарлары 100 ел электән күбрәк, бер гасырдан күбрәк элек урнашкан телен саклап калганнар. Анда мәсәлән, хөкүмәт ди финанс ягыннан ярдәм итми ди мәктәпләрне. Әмма шуңа карамастан беләләр ди татарлар туган телен ди, хатта сөйләшәләр туган телендә ди. Бар мәсәлән Үзбекстанга, хатта бар Үзбекстанга, анда беләләр. Шул теге Таҗикстанда алар таҗик телендә хатта беләләр. Бераз Үзбекстанда үзбәк телен беләләр. Түркменстанда инде анда инде шартлар үзгәрде, анда вакытында 2 гражданлык буладыр рөхсәт. Мәсәлән, буладыр аларда Түркменстан гражданлыгы һәм Рәсәй гражданлыгы, 2 гражданлык. Соңдан инде бер вакытта булды инде теге Түркмен башы шырында ул аны тыйды, туктатып куйды. Инде бер гражданлыкны әйтеп куйдылар инде анда. Ну, шуны аптырыйм, мен әйтәм, ник булар туган телен белми? Ул җәмәгать аптырата инде, бигрәк шундый хәл. Ник алар менә Татарстанга килә, инде кемдер, мен әйтәм, булар инде шатланып, татарлар белән катнашып, һәммәсе мәсәлән шул татарлар базаргамы барып, Татарстанга килдем дип сөйнеп, педагогия институтына укыйлар, мәсәлән, шунда татарлар укытучылар бар, анда татар дисциплиналар бар, татар студентлары бар. Шулар белән катнашып, сөйләшеп, ник алар менә ана телендә сөйләшми дип, шуны мин аптырап калдым инде. Менә Стамбул дигән. Değerli Türk kardeşlerimi görmekten memnun oldum. Ben de. Sağ olunuz. Менә узып бара мәсәлән, аларга сәлам биреп китәм, алар шатланып калалар хатта. Теге Төркиядән килеп шул җыйналалар, әллә алар ни акчалары бик җитеп тормыймы? Кайсы вакытта алар монда арзан да түгел инде, ризыклар арзан да түгел. Шуңа карамастан алар килеп, чәй ичеп,
күрше кибетте әйткәннәр, алар кайчакта кирип шул конфет алалар да чәй эчеп сөйләшеп утыралар. Мин аны менә үрнәк итеп әйтәдер идем. Ник мен әйтәм, безнең татар халкы шулай җыйналып, бүтән монда Татарстанда булмаса яри, бүтән җирдә. Юк безнең татар халкында. Утырып, күңел ачып сөйләшеп утырырга. Алар инде хатта Мәскәүдә дә бит сөйләгәнем. Татар ресторанын, кафесын рөхсәт сораганнар, ашырга ачканнар. Халык йөрми ди, сәүдә бармый ди, акча килми ди. Шуңа күрә теге дин әһелләреннән рөхсәт сораганнар. Буламы хәмер сатырга? Чөнки ничә куркынычлык арасында ябылыр инде. Чөнки халык йөрми, аренда эшчеләргә түләргә кирәк акча. Шунда хакмы юкмы, мин ишеттем инде шул. Рөхсәт биргәннәр, тик шаршау белән ябып куйсыннар да, шунда брас нитсеннәр дип. Бәлки шулай дигән. Мин аны шул ишеттем. Урыс әйтә, за что купил, зато продаю ди. Шуны шикелле. Менә аблай сөйләшеп булмый. Хатта мин аны нитеп калам, көнләшеп калам кайсы вакытта. Таҗиклардан алар базарда, мәсәлән, кафелары бар. Кайдадыр җыйналып, чәй генә эчеп сөйләшеп утыралар, күңел ачып. Безнең халык ул теге бәлки нитек азгандыр инде. Азган яман сүз инде, конечно. Шул нидән үзен төп идеясын, шуга милли телне саклау, шундый идеясын, милли гореф-гадәтме, нәрсәме, мен бәлки сез аны күбрәк беләсездер. Мин аны белмим инде. Сәбәбен. Шуңа күрә инде артык бу хакта сөйләшим дә килми. Арагызда бергез белсә, мәсәлән, мин инде аны мине канәгатьләндерә ул. Мәсәлән, кеше аңлатып бирсә, ник безнең халкыбызда шундый гадәт юк, җыйналып утырып сөйләшергә, күңел ачырга. Менә күрдегезме, алар киләләр каяндыр, кафелар ачалар. Мин әле аптырап торам, әйтәм, алар бит игътибар итеп торам. Күбесе, мәсәлән, шул кыйбат ризык алар алмыйлар. Мин алар хатта кирип бер вакыт әйткәнем, Истанбул шәһәрендә мин әйтәм, шул баклавасы да алсаң 3 өлеш арзанрак һәм 3 өлеш тәмнерәк бәлки дип әйткәнем аларга. Шуңа күрә мин инде аларны теге брас алардан шул аңладым инде, алар халык кыйбат дип бик шундый ризыкларны алмый, чәй эчеп кенә күңел ачып утыра. Күңелле көлешеп утыралар. Бездә нигә менә безгә татар халкына ата-бабаларыбызның элек теге нигезгә салган шундый принциплар, шундый гадәт не кайтармаска, яңартмаска, шулай анда-санда җыйналып, кеше эче пошса бит, теге эшен бушатып сөйләп утырырга була бит. Юк, кызганычка каршы. Алар нигәдер кибеткә баралар да, әле бер күрдем мин, бүген генә сөйләшеп тордым кассаянда. Инде анда кассир белән, ханым белән. Мин әйтәм, мин әнә булдым Молдовада, анда хатта мин әйтәм, ул Молдовада. Менә мондагы шикле дистәләр, төрле шәраб юк. Анда мин аны кибетләренә кергәндә күзгә ташланадыр, булса бер 10-12, күп булса 15 төрле шәраб сатыла инде. Калараш дигән, кара айыс, ак айыс дигән төрле ниләр. Мин әйтәм, бездә әйтәм, һәммәсе төрле. Ул әйтә, ул ди һәммәсе ди бер бочкадан салалар да, тик этикетканы ябыштырыр. Әйе, әйтәм, менә монда татар йөридер, миңа доктор кушты имеш бераз коньяк эчәргә. Безнең ата-бабаларыбыз ислам динендә торып, нәрсә белән даваланган икән шул чакта, теге я кан тамырлары, я йөрәгенә кирәк булса,
нәрсә белән дәваланырга белмим. Эчмәгәннәр бит ул вакытта коньякны. Бу имеш шул коньяк әзрәк ашка алып, гел әйтә, менә миңа доктор кушты, миңа доктор киңәш бирде, мин шуңа күрә бераз суны эчеп куям дип. Ну, әйтәсе килә, бәлки ул файдасы бар. Инде теге Коръән китабында язылган бит. Файдасы бераз бар, әмма гынахы бик зур дигән. Шул шикелле гынахы бик зур. Аның әмма бер файдасы бар. Но аны әйтәсе килә, никтер алар менә бүтән нәрсә кулланмый. Шунда ул алган да имеш, теге Кавказдагы бер илдә шунда инде, алар инде мусулман ил түгел. Ашыктан ашык әйтәм инде. Шуннан алган ул коньякны, Купаж 1905 елны дип язган нәрсә. Инде мин шуны алып киткән. Инде бер ничә көн узгач, мин шунда ипигәме, нәрсәгә кергәнем, шул торадырым сөйләшеп. Ул әйтә, мин ди агуланып киттем ан белән ди, бигрәк әшәке бу коньяклары. Белдегезме менә? Шул инде шуны бер нәрсә булса, менә докторлар. Докторлар кушкан күп нәрсәне кеше үтәми, тормышка ашырмый. Менә шул әгәр доктор әйтсә, ул инде ул докторның бәлки кулларын убып китәдер инде менә. Рәхмәт дип менә син имеш кушкансың. Доктор кушты дип керәләр дә шуны. Ник менә кеше шире җәмәгать әйтәсе килә. Бик юш кайдан килә? Гаиләдә ыжгыш чыга, эштә бер-берне аңламыйлар, дус ишләр. Хәзер инде теге бай башлагач, бер-берсенә көнләшәләр, бер-берсен кызыксынмыйлар. Байлар белән йөрешми инде. Ярлы, бераз ярлы белән йөрешкән була. Миңа хатта әйткән бер баш табиб таныш, ул теге шәһәрнең берсе инде шәһәрдә әйткән, мәрхүм инде ул кызганычка каршы. Ул әйтәдер, мин ди әллә инде миңа коттеджлар кирәкми, мин үземнең йортымда рәхәтләнеп шәһәрдә яшим, шунда ничә фатирда ди. Монсы бер баш табиб, ул теш дәвалау табиб. Шәһәр янында бер авыл инде шунда байлар да күп тора икән. Сөйләгән, монда ди ул авылда бер-берсен күрәлмиләр ди, күршеләр ди, душман һәммәсенә бер-берсенә ди. Татар халкында электән әйтем килә, кеше кешегә дару дигән. Менә шул андый дару куллана алмый кеше кызганычка каршы, шул теге хәмер ичемлекне дару дип инде доктор миңа киңәш бирде дип, шулай шатланып, шул даруны куллана ул җәмәгать. Инде менә белмим, дәвам итәргәме, әллә ушun белән тамамларгамы менә. Белмим дә инде менә. Кайсы вакытта моны карамаслар дип тамамлап куясың, күп кеше карый. Кайсы вакытта киресенчә инде килеп чыга. Шул нәрсәдән сөйләп киткән мин җәмәгать. Ул инде үзебез һәр чакта да истә тотырга тиеш тамырларыбызны. Менә Казак халкында бар, мәсәлән, ру дигән. Алар 15нче буынга кадәр туган дип саный бер-берсен. Шунда, мәсәлән, шуның ру дип, аның теге руын яманламасыннар дип тырышалар, бераз кулдан килгәндә имеш. Үзләрен кулда тотып, ничектер руына хакында яман сүзләр сөйләмәсеннәр, яман бәя бирмәсеннәр дип, алар инде тырышкан булалар. Менә шуны әйтәсем килә җәмәгать. Бездә татарда кызганычка каршы менә шул теге битеп бара. Элек битте бигрәк Советлар Союзында, мәсәлән, ул бер кайчанда ата-бабаларының буыннан килгән шундый гореф-гадәтләренә имеш түгел инде, гореф-гадәтләрен үтәп, аракыга башын салмыйча шулай яшәргә дип бик аз кеше планлаштыра. Безнең халыкка килешмәгән инде ул эчү. Чөнки кайсы төбәкләрдә, әнә мәсәлән, Ульян өлкәсендә әле бер зур татар авылы бар ди, анда хатта ничә мәчет бар ди, анда ди алар халык ди бик эчмиләр. Үзе кулында тоталар ди. Тагы бер интернетта күргәнем шундый видеоны мин, бер татар авылында
хәмер ишемлекне туктатканнар, кибеттә сату ди, татар авылы хатталар кирәкми дип. Шәһәрдә ул инде кем аны ничек оят дип тәрбияләп? Юк. Ул мәсәлән дин әһелләрен тыңламыйлар алар. Анда бит тыңларга дип мәчеткә барга кирәк. Анда бармыйлар мәсәлән. Кайда тагы туганнары әйтсә, алар инде белмим инде. Әйтәме, әйтсә дә кайсы вакытта нет пророка в своем отечестве дип урысча әйтәләр бит. Шул шикелле ул туганнар арасында бер абруйлы адәм булса да, алар бик тыңламыйлар. Шунасын нәрсә әйтәсең килә инде шул. Халкыбыз шула күрә азып, шәһәрдә бигрәк азып, ул авылда кеше нинди кыяфәте, ни мәсәлән авылда ят булган татар авыллары анда ят дип алар үзләрен тәртип саклаганнар. Шәһәргә күчкәч инде менә хатта кызлар да авылдан килгәч шәһәрдә алар инде бераз икенче төрле үзләрен тоталар, иркенләк тоталар, иркенрәк ничектер теге атны җигәннән бушаталар бит, шул шикелле китә бит, шул шикелле менә авылда ул бер хәлдә яши кеше, күршеләр нәрсә әйтмәсен дип, авылдашлар яман сүз әйтмәсен дип, яман бәя бирмәсен дип борчылалар. Шәһәргә киткәч алар инде үзгәреп китә. Әле вакытында педагогия институтында бер язучыны чакырганнар. Ул студент татар кызлары белән очрашканда шундый бер кыз сорау бирдеме, шунда ул язучы әйткән, мин аңыма сеңеп калды шул сүзләре. Шәһәр ди, ул ди менә тегермән шикелле нәрсәме ди, тагы нәрсә. Инде ни, кемдер кызлар килә ди авылдан ди, берсе ди, ул ди шул чын кеше булып кала ди, берсе бузылып китә ди шәһәрдә, чөнки анда татарча соблазн, белмим инде нинди шундый алданып, тегенәргә алданып, алданып кеше ди, ахырында шул ди бузылып китә ди, азып китә ди. Менә шул хәзер менә белмим инде менә нинди ысуллар кирәк халкыбызның шәһәрдәге күбәеп торган татар халкын тәрбияләргә, бигрәк тә шул теге білім алған алар шунда, чөнки алар хәзер интернетка алданып, интернет аларны тәрбияли. Хатта син яшьләрнең каналын ал, телевизорын аш, анда инде теге күрсәтәләр яшьләрнең каналында кызлар, егетләр белән инде никахсыз торалар, берсе бер бүлмәдә егет белән кыз, монда якынлык итәләр, инде җинси якынлык. Шулай инде ни, монда да шәһәрдә дә инде институт булмаса да, әйтәс килә менә теге якта, бу тарафта мин кибеттә бер кергән, ул вакытта бер кыз шибәр генә кассада утыра, ул миңа сөйләп китте, бер егет белән без язылышмадык ди, тик нине арендага алдык та ди, бер фатирны, шунда торабыз ди. Бер мизгел әгәр дә бер-берсенә ни итеп ошамы китсәләр, алар аерышалар да китәләр инде. Менә шулай ни. Мин шушы күренешләргә бәя бирә алмыйм, чөнки мин ул нәрсә инде хакым бар микән, юк микән, минемчә ул халык бәя бирергә тиеш. Халык, җәмгыятьме аңы тәрбияләргә тиеш шуларны. Ничек үзләрен тотырга, ничек яшәргә. Ул кино бит, мәсәлән, хәзер мәсәлән тәнкыйтьли башла ул яшьләрнең каналын телевизордан. Ник сез шулай менә күрсәтәсез азганнарны дип. Алар әйтер, бу бит кино, бу бит кино. Но бит ул менә аны караганнар, яшь үсмерләр мәсәлән, алар бит уйламый аны, белми, алар уйлыйлар, менә шулай яшәргә кирәк икән, менә шулай икән, яхшы икән дип. Алар гел шул фикердә торалар да, кинодан нәрсә була, шуны мәсәлән шунардан үрнәк алып яшәс киләләр. Мәсәлән, ул кино хакында вакытында теге верхотурье шушы вакыт булгандыр. Әйе, сессия бетте дә, мин 4нче курста укыган чакта ул теге верхотурье шәһәре, шунда редакция эшләргә кеше юк икән, аннан редакция мөрәҗәгать иткән безнең журфакка, деканатка чыкканнар,
ярдәмгә кеше җибәрегез дип. Безне 2 студентны сорадылар инде. Декан әйтә, бара алмыйсызмы? Шунда барып кышкы каникулда ичмасам эшләп кайтырга. Шунда бер урыс малай белән без бардык. Шунда бардык. Шул вакытта мәсәлән без шунда мен бер урыс редакция эшләгән. Мине өенә апарып кунак итте. Шунда тордым мин, редакция эшләгән урыс. Инде мин бер вакытта кинога җыйналдым. Американың киносы. Боевик. Мин анда барганда инде юлны карап бардым, әйтәм, мин төнлә кайтам бит. Бу бит Верхотурье, ул әшәке шәһәр, әйтәм. Анда җинаят та бар, төрле нәрсә бар. Җәмәгать беләсез, мин кит барганда шуны уйлап бардым, кайсы яктан миңа кайтырга, урамның кай җиреннән үземә зыян килмәсен дип, шул җинаятчылар очрамасыннар дип. Инде кино ул Америкада чыккан, җитештергән боевик. Шул боевикны карагач мин урамның уртасына кайттым. Әйтәм, каршыма берәү килеп бәйләнсә, мин аны йодрык белән башына кундырам дим. Менә күрдегезме, нинди кыю булып. Шул әйтәс килә. Кино ул тәрбияли кешене, кинода карый кеше, менә шушындый буласым килә дип, бигрәк тә ул әгәр дә әле акыл җыймаган кеше булса, яшь чагында ул шул вакытта инде кинога алданып, менә шул кинодан карап, кино кебек яшәргә кирәк дип хата уйлый. Менә ул ник безне менә инде Татарстан хәерчеме? Мәсәлән, безнең нефтехимик хоккейче командасы бар. Акча тапканнар. Анда инде Нижнекамск нефтехимия ярдәм иткән. Инде яхшы инде, рәхмәт. Казанда мәсәлән ул әллә Татнефть, әллә Акбарс банкы кем ярдәм иткән, тагы команда бар. Арал югары лига дип шакайтмады. Мин дә алар шул теге нидә уйнап йөриләр инде. КХЛ Континенталь хоккей лигасында уйнап йөриләр. Акча табалар. Хөкүмәт безнең Татарстан җумһурияте табалар. Ник менә безнең җитештермәскә, шундый кинолар төшермәскә, татар теге киләчәк буыннар шул киноларда тәрбияләнсен дип. СССР чорында бит Павка Корчагин дип тагы нәрсә, инде анда идеология көчле булды. Хәзер дә бит була бит, кайсы вакытта бер шундый кино төшерергә әле чыгарганнар, слово пацана дип. Мин аны берсенә карамадым. Сыйфатын да белмим. Мин әйтәс килә, була бит мәсәлән үзебезнең халкыбыз турында бераз шундый кызыксындыра торган кино төшерергә, анда безнең татар халкының борынгы заманына экскурс ясап бераз шын безнең рухи байлыкларыбызны күрсәтеп, рухи байлыкларыбызны пропаганда итеп, шулай халыкка аңына сеңдергә була бит. Ник шул менә бездә юк? Аны мин аңлап җитмим. Аны инде әйтәс килә уңай эш түгел ул, чөнки хәзер инде Америкада чыккан теге киноларны карап, күбесе инде теге әйтәләр бит, испорчен вкус дип, әйтәс килми. Бик татлы ризыкны ашасаң, инде алай артык татлы ризыкны ашап та булмый, ул төшү булып күренә. Шуның шикелле алар шундый бигрәк анда миллион долларлар, йөзләр миллион доллар чыккан киноларны карыйлар да, мәсәлән, алар инде югары сыйфатлы, шуңа күрә безнең кино иналар белән ярыша алмый. Шунда да карамастан инде ничә елга бер киноны ясарга була бит безнең халык өчен, мәсәлән, татар кешесе тормыш башлап җибәргән татар кешесе, мәсәлән, карап аны бераз шунардан үрнәк алыйм дип, шулай яшим дип, нинди менә юлларны тәкъдим итәсез? Нинди татар булырга тиеш? Нинди аның сыйфатлары булырга тиеш ул безнең татарларның? Ул бит була, нинди безнең кануннарга каршы түгел, алар мәсәлән күрсәтергә була бит. Безнең халык хакында кайдадыр торалар, мәсәлән, татар халкы чит илләрдә торалар. Шул теге Финляндиядә, Америкада, кайдадыр Австралиядә хатта. Анда да бер шулар тормышы хакында бер кино төшереп җибәрсә, шундагы торган яшәгән татар, ул бер ягыннан экзотикада дип әйтәләр, кызык булыр, гореф-гадәтләр ничек алар саклана, ничек алар яшиләр. Шул әле сериаллар бар бит, әнә Великолепный век дигән,
шундый рәвешендә дә аларны җитештерсә, минемчә, кем булса да карар. Ханымнар, мәсәлән, хуҗабикәләр карар, яны бәлки шуны карап балаларында бераз тәрбияләр. Ул минемчә төп максаты шул булырга тиеш, шул киноларны безнең татар, чын татар халкыбызның кинолары. Милли аң сеңеп китсен, аңына милли шул рухи байлыклар сеңеп китсен ул. Үзенең кем икәнен белеп торсын, милләтен, чыгышын, үзенең тамырларын, туган ягын. Чөнки татар 8 миллионмы кайда яшәмәсен, шул Афганистанда да хатталар без татар дип 1 миллион татар исәпкә алган чакта 1 миллион татар без татар дип язылганнар. Күрдегезме, җәмәгать? Ник шулар хакында бер кино төшермәскә? Бүтән дөньяның төбәкләрендә торган татарлар хакында ник төшермәскә? Ул теге уен кино, мәсәлән, урысча әйтмешле, игровой кино була бит аны. Берсе карамаса, берәү карар. Ул безнең шул теге инде мәдәни, рухи хәзинәгә зур өлеш кертерләр. Минем фикерем буенча. Бәлки мин хата сөйлимдер. Аны сез инде менә бәлки үзегезнең фикерегез белән уртаклашагыз. Анда шунда ничек әле урысча әйтмешле, пришли бы к единому мнению, бәлки. Шуңа күрә әйтәсем килә, җәмәгать, һәр чакта да безгә кирәк шул үзебезне, халкыбызны ата-бабалардан бер-бертик калган рухи байлыкны саклап, бер-бертик шунардан теге яңгырлы, кояшлы җирдә үсемлекләр бит кытырып китә. Шуның шикелле, бәлки шул кинолар аркасындамы халкыбызда бераз рухи байлыгы артып, алар яхшы якка үзгәреп, шулай бәлки файда булыр милләтебезгә. Шулай дип ышанамын. Сау булыгыз, игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт.